Müslüm gimnazиясы базасында эшләүче yüzүү бассейнында иртәдән алып кичкә кадәр укучыларны очратырга мөмкин. Иртәнге якта бердә дәресләр узса, төштән соң бассейнга yüzүү секциясына йөрүчеләр килә башлый. Безнең инде спорт мәктәбендә именно yüzүү отделениесендә 6 группа эшләп килә. Бу безнең кичкенәләр группасы 3 группа, бу безнең 7-8 яшьлек балалар, bir группа кызлар группасы һәм 2 группа малайлар группасы. Һәр берсендә 14 бала һәм уллар группасы бар. Уллар группасы безнең инде тоже 5-нче ел 5-6 класс балаларының комплектация ителгән. Беренче сыйныфтан алып өлкән классларга кадәр укучылар бассейнда яратып шөгыльләнәләр. Yüzүү буенча төрле күнегүләр ясыйлар, yüzүү алымнарына өйрәнәләр. Мин yüзәргә бик яратам. Шуңа 2-нче елга да бу түгәрәк. Мин яратам аны, потому что ул миңа yüзәргә өйрәтә һәм миннән итә. Зидайлар бирә миңа, сәламәтлекне бирә. Тышта да рәхәтләнеп өйгә кайтырга ярый. Мин бу класста укыйм, мин yüzүне яратам. Шуңа да yüzүү түгәрәгенә йөрим. Беренче сыйныфта гына укысалар да, малайлар кызлар үзләренең шын yüzүү осталары икәнен күрсәттеләр. Yüzүү сәламәтлекне ныгыту өчен хезмәт итә. Шул ук вакытта гәүдәне төз, мотор формада саклау өчен дә бик файдалы диеләр алар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.